Dostlar selam. Bu Eyde Kittik'nin Şirat'tағы шығарылышы һәм біз Татарстанның иң матур районларының бірісі Сорманда. Сорманға біз кеше келдік. Һәм бүгін кешке сағат 9-да бұл видеоны біз Жәлилден яздырабыз. Қойларда ғана булмадық. Картинта жүрдік, роллерларда шоптық, жер астына түштік һәм һаваға міндік. Хәзер сіз барысында үз күзләрегез белән күрәчәксез. Аннан инде без кире-бирегә әйләнеп кайтырбыз. Киттек. Kuşlar sayralışı. Evet, şuraya bu kuşların boşluğu. Bunlar da olmasın. Дуслар, Сорман районы ул беренче чиратта профессиональ шоңгычылар әзерләү буенча танылган төбәк. Хәзерге вакытта мин шоңгы трассасында басып торам. Монда тренировкалар уза. Җәй көне биредә әлбәттә шоңгыда йөрмиләр инде. Йөриләр роллерларда. Күп шекле шоңгы дип мотор итеп әйтте безнең операторыбыз Илназ һәм мин аны кабатлап әйтергә булдым. Ратмир әйтәле, ни өчен дә спорт түрен сайладың? Мен шоңгы спорты белән 2нче класста заниматься итә башладым. Шоңгы нәрсәсе белән ошады миңа, чөнки ул мине көчле буларга өйрәтә, смелый, характерный. И ул минем дальнейшем жизненный путь булачак. Менә хәзер сөйләп китәләйме? Менә күрәбез, сез кыш көне шоңгыда шуасыз, җәй көне роллерларда шуасызмы? Шоңгыны бөтен кеше белә инде. Менә роллерлар нәрсә ул һаманда гомумән җәйге тренировка дип аңлыйм инде мин. Без җәй көне кыш көненнән кары җәй көне күбрәк эшлибез инде. Чөнки җәй көне безгә көч күбрәк кирәк. Лыжада чабар өчен. Шуңа бөтен объемный тренировкалар җәй көне үтә. Кыш көне ярышларда гына булабыз без. Тренировкага бик әберләр юк. Вакыт булмай. Кыш көне сез ярышларда гына йөрисез. Тренировкалар җәй көне. Иң күбесе җәй көне тренировка. Роллерларда булып чыга бит инде. Все, давай мы сегодня возьмем роллердан берем. Гоночный. Бу синең роллерларың, Менин роллер гоночный. Даже вон запылились мы даже перевозили. Дуслар, хәзер мин роллерда йөреп карашакмын. Мине монда куркытып бетерделәр. Син егылачаксың диделәр. Бу ак ыштаныңа тишәчәксең диделәр. Хәзер менә карыйбыз инде. Но мин үзем уйлыйм, мин моңа тидем ялгышма. Мин уйлыйм, мин оста шурмын дип. Давай bir қолын башта тояқмыз. Просто тут пока кеме. Сноубордта соған шекелдей ме? Менә тишек бар, менә шуны кертәсең. Все. Роллер артка йөрмей. Артка йөрмей. Обычно. Мин койсайга егылачаксың, сан егылсам. Егылсаң син артка или кыргайын. Юк инде, монда гына егылмыймдыр инде мин, неужели егылам инде? Ну, наверное, егыласың. Наверное, егыласың. Мәктәптә. Все, давай. Хәзер этенәсең экреңне, иеләсең, этенәсең. Егылырга может поворотта. Ну, күп случайда менә если асфальт начар икән, как бездәге сыман начар, менә теге асфальтка кип китәсең икән. Менә ташлар лега обычно. Менә тегәрмәч астына лега, и кешеләр шунда җыела. Шишкага легалар обычно. Ничә балыйса роллер белән вообще шөгыльләнәләрсең? Ул травма опасный булгач. Нәрсә эшлисең? Кар юк җәй көне. Ярар, әллә ни котлау булмады бит әле бу. Может, миңа тизрәк барып карагадыр? Ну син техниканы әзрәк подправить надо. Алла илме, әзрәк турай бит. Иелгәчтә. Биләр суганы батты. Иелгәчтә турай бит кирәк. Туктанчык. Менә. Все, этенгәч турай бит кирәк. То есть. Менә ничә минут бу тояк артка китә? Потому что удар юк. Удар белән куйра кирәк тоякны. О! Удар белән куйсаң, козала асфальтка. Вот. Илназ йөгер. Илназ телинде барып төшсен ни бу ди. Экшн. Экшн булыр ди. Дуслар, хәзер туктыйм да 2 җөмлә әйтәм. Дуслар, нәрсә әйтәсез килә? Чынлыкта, күрдегез инде, роллерда йөрү миннән бик яхшы чыга. Чөнки мин мәктәптә укыганда шоңгы белән шөгыльләнгән идем, шоңгыда йөрү белән, шоңгыда шу белән түгел, җиңел атлетика белән дип әйтсәм дөресрәк булыр. Һәм без шулай роллерларда чыга торган идек. Менә нәрсә әйтим? Беренче карашка җиңел сыман тоелды мәсәлән, минем үземә инде шәхсән. Әмма аяклар бик тә напрягаться итенче булып тоташа. Менә болтырлар, аяклар һәм куллар. Монда бөтен мускуллар эшли, миңа калса. Һәм минем аягым инде орда һәм тизрәк соласы килә.
Дуслар, біз яңа гына Сармандағы Илек яр буена барырга дип чыккан идек, әйме. Менә шушындай искиткеч матур шәфәкне күреп, басуга бурылдык. Һәм шаба-шаба шушы басуга килдек. Карагыз әле нинди матурлык, кошлар сайрый, шундый кып-кызыл шәфәк һәм карагыз әле үләннәр нинди матур. Бу нинди үләннәр икән мин төгәл әйтә алмыйм, әмма май һәм июнь айларында яшеллек аеруча матур төстә була. Ул ниндидер салатовый, куе яшел төстә түгел, мин аны аңлата алмыйм, әмма сез мине аңлыйсыз, нинди төс турында сүз барганын. Искиткеч матурлык. Сарман. Хәзерге вакытта без сезнең белән Сарманның иң матур паркларының берсе Илек паркында басып торабыз. Бу инде чагыштырмача яңа парк. Яңа гына хәзер бирегә килгәндә мин үзе безнең съемочный группага сөйләп килдем. Бу яңа парк, ул әле узган ел гына ачылган дидем. Чынлыкта исә ул инде 6 ел элек ачылган ахырсы. Ялгышмасам, я 6, я 4 ел элек ачылган. Гомер тиз үтә, дуслар. Бетеш Айсылу түгелме соң анда? Айсылу, сәлам! Сәлам! Дуслар, Илек паркына сюжет төшерергә дип килгән идек. Менә Айсылуны очраттым. Айсылу ул Сарманның беренче блогеры. Сарман данын бөтен Татарстанга һәм башка республикаларга таратучы блогер. Шулай бит? Айсылу сөйләп китәле, гомумән ничек сиңа авылда тормышлар һәм гомумән бит инде син аңламыйча Казанда яшәп, Казанда укып киткән кеше буларак сөйләле үзеңнең тәҗрибәңне. Мин Казанны ташлап кайтып киткән кеше инде, мин утырда постларда язганым бар. Мин деревенская душа, русча әйтмешли, шуңа күрә мин Сарманга кире кайттым. Миңа монда ошый, миңа менә бу тынычлык ошый, миңа менә бу кошлар сайравы ошый, миңа менә шу прогулкалар ошый, шуңа күрә мин Сарманны сайлап, шунда төпләнергә кайттым инде. Менә сиңа котлаулы булмадымы шәһәрдән менә кире авылга кайту? Ул бит инде Юк. шәһәр бит үзенә тартты бала, мин тик үземнән чыгып әйтәм. Ничектер үтте ул әйбер һәм мине киресенчә авылга тартты. Мин омтылып кайттым монда. Менә Сарман кешеләрен син ничек менә тасвирлар идең дип әйтимме? Кайсы яклары белән алар сине шаккаттыралар, бәлки башка районнар белән, Казан белән шул чагыштырганда мәсәлән. Кайсы яклары беренче чиратта ул минем кешеләр бит ул теге туган ягың булгач, теге ничектер бөтенсе якын, бөтенсен беләсең, таныш булгач. Менә бу яктан Айсылу белән килешми мөмкин түгел, әйме? Мин бит инде Сарманнан үзем бүген менә 2 генә урында булдык әле, әйме? Һәм шул кадәр күп танышларымны очраттым. Чыннан да менә Айсылу шуның бер мисалы, әйме? Рәмзи яңшы итеп күрәсе. Класс! Мин иштәме? Дуслар, без картинка килдек, монда искиткеч. Бу безнең бүгенге көннең беренче ноктасы. Сез күрәсезме, минем прическаларым бераз үзгәрде. Чөнки без икенче көнне һәм безнең беренче нокта бүген ул картинг клуб. Һәм бу картинг клубта әллә нинди яңалыклар белдек. Әйтәле, нәрсә сиңа ошый картинка? Машиналар. Машиналар. Карагыз әле нинди матур егет. Искиткеч, аңа әле 6 гына яшь, ул 5 яшендә беренче тапкыр картинка килгән. Һәм шуннан бирле ничә атнаганча шөгыльләнә? Көн сайын. Булат, син көн сайын монда менә. Син көн сайын монда киләсең. Машинада йөрисең. Яшьтәшләреңә мактанасыңмы соң дусларыңа? Мин картинка йөрим. Мактанмыйсыңмы? Мактанмыйсыңмы? Моктан, менә мин инде миңа әле 6 гына яшь, мин инде машинада йөрим дигән. Малайс, рәхмәт сиңа, яме караз ул нинди.
Dostlar, siz anlav üçün bizning rolde 6 yaşlık Bulat. Necik haller? Evet. Kustimesin. Tü. Dostlar, benim yanımda Artur. Әлі ішке кірген едік, Озат сөйлеп тұрды классташы. Мұндағы кубокларның яртысының көбісі Артурныкі дейді. Шулай мен ешін анда? Бүгінде біздің кубоклар өзімізнікі үйде ята бет. Мұнда біздің командалар ғана жеңгені. Но сенің командада бит, мен сен де қатнашқансың бе? Но демек сенікі де болып шыға битінде. Eyde сөйлелі, не үшін картинг? Не нәрсесі шы сеңа бұл спорт түрінің? Техниканы үйренесің. Спорт түрі ме ол? Спорт түрі? Техника қарарға үйренесің, двигателер жиябыз өзіміздің машиналарны бүтінен өзіміз жия башlayız. Ну, еш жақта әлі алай бүтінай біріне өзің өкшемейсің енді. Тренерлар, механиклар болша, аннары уже өзіңдеген жия башlayсың. Күйлейсің, ярышларда қатнашасың, шунсы да ең қызығы шул енді ярышта қатнашу. Сенің нендей жеңулерің бар бүгінгі күнде? Міне ең зорларын айтып кетсең. Ең зорлары 2015 жылда мен КамАЗ мастер ярышында бірінші орын алдым. Республикада бой ма? Республиканский ярыш еді. Аннары шул жылны 2015 жылда мен бүтін жей бойынша итогта, республиканский итог, шунда бірінші орын алдым 2 класста, стриж һәм пилот деген класстарда. Молодец. Сен нешінші класста оқисың қазір? 9-ны бітірдім. 9-ны бітірдің. Келешекте нәрсе шұғылынырға жиынасың, ойлайсың, картингтің давам етесің ме? Теменде оқырға кеткештеген вақыт болғанша келіп, үйріп, мұнда... Сен қойда, сен 9-шы класстан кеттің мәлі? Кеттерге ойлаймын да, Қойда кетесің? Әлмәтке, Қозанға. Достар, білесің мен нәрсе етесің келе, міне Артур біледі сөйлешті, меме, әлі Илназ біле біздің оператор біледі сөйлетті. Мұнда балалар, алар шында ердемшел. Міне мұнда бар 5 яшік балаларда, 10 яшіктерде, 15 яшіктерде, 16 яшіктерде. Олар шындай дос, қатта бір-бірсіне міне гіл ердем етірегіне тұралар. Артур мұнда ішлей бірсі келіп болыша, нешік Артур хәллердей, онда 6 яшік бала ұтыра картинка бүтінісі янына жиылған, мұндан ердем етелер, тегінен ердем етелер, искиткеш. Сорман яшьләре, яшь үсмерләре искиткеш. Именно? Миде сорманнан бит. Сіз көресің де, біз моторландық. Шын картинг спортшысы бола ма, кім бола? Картингист. Картингистка. Мен шын картингист болдым. Қазір Артур меңа мастер-класс көрсете, һәм мені йөртергә өйрәтә. Бұл кімнекі? Габдрахманова Лияна. Лиянаның машинасы. Лиянаның шлемі. Һәм анда отыра қазір Рәмзия. Отырғанда, ең бірінші ширатта қораға керек бүтін әйбір сүңген мекен. Двигатель сүнік оларға тейіш. Һәм сол құлны мұнда тұтып операция керек. Мұны қойып Таянырға. Мұны қойып тұрыз, сразу кесегізді. Меде сен тұтып тұр тағда? Сол қол біле мұнда операция етесіз. Сол аяқны мұнда қоясыз еденге. Һәм оң аяқ білен аяғызны мұнда sıra қоясыз да, отырасыз да. Кетпеймсің бі? Кетмей. Бұлай ма? Остан керек енді, бұлайдан ба? Бұлай. Бұлай. И отырасыз. Бұлай тұтын соң ярамай ма? Ярар енді, мен қорт кішіге ярар тұр. Двигатель янынан отыраға ярамы, яғынан. Анда нәрселер қойнар? Міне шушы глушитель бұл. Қазір мен қойтып тұқтағаш, ол қойнар болашақ. Анда қол тимей жүргенді. Estağfurullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ханым тоғышы шығайын деймі қолды? Аяки. Олда кетейін де мен? Олда? Кетейін ме? Олда естайыз ба?
Кайназ бір секунд. Достар, яңа гына мен картинка йөріп қойттым. Нәрсе әйтем, орамда 30 градус қызу бүгін. Әмі шундай шәп киімде. Әмма йөргәндә ул сизелмей әлбәттә, чөнки анда жил уйный. Әмма менә төшкәч бик тә қызу. Нәрсе әйтем? Искиткеч минем өчен бу тәҗрибә булды, чөнки миңа өйрәтеп җибәргәннәр иде инде газ белән тормозга бергә басма дип. Әмма мин барыбер газ белән тормозга бергә басканмын, шуңа күрә туктатып миңа әйттеләр, Рәмзия булай бергә ярамый. Булай двигатель юкка чыга диделәр. Шуңа күрә мин инде төзәлдем. Мен уйлаган идем, картинкта йөрүнең бер нәрсәсе дә юк, ул машинада йөргән сыман дип инде. Менә бар икән, газ белән тормозга бергә басырга ярамый. Ну машинада ярамыйдыр инде. Яра, моны китерсең иласын. Гомумиләштереп әйткәндә, Ялкын картинг клубына зур рәхмәт. Бүген искиткеч тәҗрибә булды. Һәм мин белдем, миңа яшьлек төспектә килешә икән. Рәхмәт. Яңа картинг чыктык дуслар. Картинг әнәтлегендә әминә монда безнең Сорман аэродромы. Элек монда аэропорт булган, хәзер аэродром. Күрәсез, вертолет, әнә анда самолет тора. Мин барып сөйләшеп килдем самолет хуҗасы белән. Ул безне шыртып алып кайтам диде, чөнки һәм әйтте, сез бик яхшы көнгә электегез диде. Бүген һавада очу өчен шундый искиткеч яхшы һава торышы. Һәм нәрсә әйтәсе килә, безнең хәзер очачак Илназ, чөнки мин Илназны беренче мен кирип җибәрәм. Ул төшереп кайтачак, чөнки мин әлегә куркам. Ул кайткачаннан сорыйм, ничек узды очышлар дип. Аннан инде үзем очачакмын. Бәлки ишмамда. Казанда Сорманга барырга әзерләнгәндә, мин әйтәм, бездә бит аэродром бар, анда кукурузниклар агу сибеп йөриләр иде. Без кичкенә вакытта дип әле Илназга да сөйләп тордым, операторга да. Менә шәп булыр иде. Самолетта Сорман өстенә күтәрелсәң дип әйме. Әмма безнең ул аны оештыру барып чыкмады Казанда вакытта. Без әйтәбез, ярар инде бу ел аэродромсыз гына дип. Әмма бирегә кайткач, картинка килгәч бүген минем хыялым чынга ашты. Мин менә шу сары самолетта очтым, күренәм ул анда Илназ. Шуңа күрә Гамил абыйга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Монда Сорман кешеләре килеп шушы самолетта очу мөмкинлеге бар Сорманлыларның һәм якын тирә районнарның шулай ук. Шуңа күрә Гамил абыйның сөйләсе мин ди сөйли белмим ди, матур сөйләмим ди. Шуңа күрә интервью бирмәде, шулай да мин аны мактадым. Безнең сәяхәтебез экстремаль урыннарга бай, дуслар. Безнең чираттагы нокта ул Бакыр базы. Без инде анда килеп җиттек. Ул урнашкан Сорманнан ерак түгел, монда таулыкларда. Мин нәрсә беләм? Мин Сорман кешесе буларак, Сорманда туып үскән кеше буларак шуны беләм. Менә безнең Сорман буйлап сузылган таулар, ул Урал тауының ахыры, калкулыклары. Ялгышмасам, мин ялгышырга мөмкинмен инде. Һәм бу Бакыр базы урнашкан шушы Бакыр тау дип атыйлар инде аны. Бакыр тауында һәм хәзер безне монда уже көтүп торырга тиешләр. Безгә сөйләшәкләр аның тарихын
һәм без әлбәттә бакыр базына төшеп карашакбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Илас, туқта, мына ничек яндырасың соң? Вперед, толкай. Всё, булды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Главный телефон төшеп калмасын. Емді бош беріле екеншін. Озат бошыңны нық итіп ий. Мында күпме шулай барығы керек? Мында гусин Мен алай бара алмайым. Бәттәшмәк. Болды? Это получается вот первый этап. Бұл біз бірінші этабымыздық. Да, ну получается у нас нелер. О, қорымдан дей білерсіз ғана. Вот это вот не любит спелеологи. То, что вот 17.03.19 Юрат наверное. То, что это же история, а то, что вот нин кіргенін дейіп жазып қалдыруны Юрат өтірмейді. Міне қора. Міне бұл қора бар бісін әлі. Это комнда. Бұл факеллардан деп етесі келерді. Факел? Ну, это было 1700 какие-то года. Мында фонариков не было. Были факелы, свечи. Ну, скорее всего, массивный факел болған. Мындан юрисің, и получается вся сажа. Мында стоит. Так. А бізге қақоя барабыз. Тоқтағыз әлі, біз бет бау olmadık өзіміз бе? Нормально все, тут же были люди. Біз шол баулар бойынша шығашақпыз. Надеюсь. Орасы сізді ұстамайын бұлай бара алмайсың, сынан ұстой. Міне. Әне бет ешілген, бұл ешілген ме? Бұл нәрсе ешілген бұл? Бұл ешілген нәрвімі. Нежелательно тут одному, бір кішіге де етмеше кіріп кету енді. Потому что мен шойарып әйтуін айттым аны, сағат 2-лерде шықмасам хабар бересіз деп. Но бары-бар, ногу подверну. Міне мен бошыма бердім тоға. Йорик каскы бар. Опа. Ногу подверну. Ебітті. Міне мен бош беремін да. Егітлер анда осторожно. И мұның кіріюлары да көп болған. Міне онда сіз дұрыс кетпеген ертеңде Бақыртау дегенге. Анда бір вход бар. Тігінде нық шетте где-то километр керелігінде не бар бір тау бар. Міне анда тоған бір тишігі бар, но она кіші кіре алмайды. Міне мұнда бетінде кірген кіші одошала деген сөз. Шыннан да ол бетінде дұрсей бір. Сіз мен телефонында еткеніңіз. Мен сұрадым да шалтыратқаш бірінші. Мен айтам қазір біз анда одашмайыз біздің. Yok, odaşmaz biz öyle. Надеюсь. Dedim ya Николай. Но есть андай қорқыныштық бар, біз аны пробовали закрывать, а потом предупреждаем уже, потому что приезжают прям со всей России дейсің ба. Мен тарихына да тоқталып алайық әлі бір-екі жүмле білен. Бұл 18-ші ғасырда. 18-ші ғасырда мұнда боқыр табылған. Предположительный данные бойынша шведлар, неге шведлар дейсі келе, потому что аларда горная промышленность сильно развита была. И шуңа күрә, вот именно технологии обработки, она там күрә заны стена да ебет, овал булып ясалган. Шуларны кыдып әйтәселәр килә. Шуларга ошаган, шулар эшләгән. И получается, монда руданы чыгарганнар, ну бу хәзер безнең где-то процентов на 60 завален дип әйтелә. Мондый хотлардан йөрмәгәннәр дә иелеп. Получается, менә бу тушен булган булса, монда где-то идем булса, монда рахатланып от повозка белән чыгара дип әйтәләр. Тегендә чыгардылар руданы. Руда это что? Вот камень. Менә шундый не бар анда. Яшеллек бар анда. И менә шуны чыгаралар да и дальше уже по заводам. По заводам на переработку на добычу руды. Менә минем ишеткән бар иде, бәлки ул бурында түгелдер. Ниндидер түрле Пугачев заманнарында монда кошаклар утырганнар, алар монда яшәгәннәр. Ул инде ниндидер уйлап чыгарылган. Ну, такая городские легенды шикелләре. А научно подтвержденных фактов, то, что они действительно монда булдылар и такая Казанны территориясына барырга әзерләнделәр дигән, ну, миф, догадка, а научно подтвержденных ничего такого нет. На поросах вот идеально видно Санта-Барбара. Та-та-ра-та-та.
Главное, «Властелин колец» тағы шекілі тігі баштан бір ебір келіп шықмаш. Ну, бегите, глупцы, бегите. Я не буду кричать, ты не пройдешь, ты. Я только бегу. Бедей. Такой маленький сюрприз. Кішілер. Выход оказывается. Şan. Сейчас. Николай вас обожаю. Ну, это, как говорится, хотелось так лучше, а получилось еще лучше. Да. Крайне резко получается, но маршрут построен. Bu точно шалатаған жер что ли? Ну, башқа жерде мұнда от вряд ли береді. Инфас? Мен де башта тұрған ем, мен біресе фонаригі біле жатам екенлер. Мен барам, мен біле кері оралым екен. Dostlar, mine шығамыз. Знакомый массив, Есенцов. Allah'a şükür. Ой, мындай сен мындай шықмаған болшы. Olumsuz da Dostlar, eski gitmiş. Wow, porancık motor. Evet, koradı kız ha? Nihayet biz Jelil bistesine de kelip jettik dostlar. Hazırki minutlarda men Jelil'nin birinci mektebi ишик алдында bosып turam. Ne üçün biz naq mine birge keldikmi? Çünkü munda Деtvara deb atalgan bolalar televideniyesi işleydi. Hazırki minutlarda bizning kopter Jelil'ni tushira isten, Inas meni tushira ham mektebni tushira. Ketdik. Скромненький алиэкспрессовский суфлер. Мы сюда кладем смартфон, у нас специальное приложение. Пожалуйста, не читайте. Это все самодельное. Детвараға енді мен гіл ойламыш электім. Менің класс жетекшісі, ойында Гүлшат Яскаровнаның біздің жетекшінің опайы бола. И ол меңа енді әйтті бар, сен бет матур сөйлешесің, шиғырлар матур сөйлейсің, кішілербен ішлей аласың, сен де барып қара. Мен келдім, мені сразу хромакейға бастырдылар, қойдылар шиғыр, хаменен оқып қарадым. Гүлшат Яскаровнаға да, жетекшілерге де ол бекіне құшады. Хаменде мені шақырдылар. Қазір енді нендегіне бейрам болмаса, біз ішлейбіз. Біздің білелер, раньше біздің біз өзіміз әйткендік ерімі келерге, түшілге. Қазір енді өзіміздің шақыралар, хаменде тонылар, әйтелер сенбе детварадан, нендедір моментлардан алар біздің İslerinde қолдыралар. İslerinde қолдыралар. Демек, әйттерге мүмкінді сіз Сорман районында, ғұммен хам желіде танылған журналистлар деп те әйттерге мүмкін. Әйе, біздіңді бірден-бір жерге бола. Біздің желіде Желі нефтісі газетасы шыға, анда да жаңалықтар басталар. Хам енді біз балалар үшін, яш өсмірлер үшін мұнда түшіреміз, алар қарайлар, классташлар да қарайлар. Dostlar, siz yanağına 6 saatlik video qaradınız. Bizning videonun başından axırına qədər ne var 2 sekund vaqtınızda. Bizning bu video sizga bek qatı ışağandır degan umidda qolamiz. Chunki bizga bu sayohatimiz bek nig'ishadi. Nersa aytasi kela, Sormanda eskitkish kishilar yashaydi. Meni begrek de yaş o'smirlar ham yoshlar shoqqattirdi. Ular shunday yordamchi, ular shunday oshiq, ular shunday qayu ham men восторгенчик вот оторшайнас. Yarın aytamiz. Şu o'rinda biz topshiriqni tamomlaymiz. Kommentariyalar yozing'iz, like'lar qo'ying'iz, bizning kanalga yozing'iz. Biz borasida sizning uchun ishlaymiz do'stlar. Sog' bo'ling'iz. Пока-пока.